Башкортостанда 1 декабрдан табигать парктарына инеү өчен хак арта. Исегезгә төшерәм, республикала барлыгы 5 табигать паркы туристларны кабул итә. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республика айрыс хакланган табигать биләмәләре дирекциясының экологик мәгърифәт һәм туризмды үстерү буенча бүлек итәкчесе Рима Галиева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рима Талховна, шулай итеп Башкортстанның табигать парктарына инеү өчен хак арта. Бу һуңгы 3 елда яңлышмаһам тәүге тапкыр арта. 4 елда. 4 елга беренчегә арта дип әйтергә мөмкин, күпмегә? Төрле табигать парктарына төрүсә килеп сыкты. Чөнки был Россия хөкүмәте карары буенча яңа формула теркәлде. Ошо формула буенча исәпләгәндә инде регионнар өчен 0,5 коэффициенты куелды һәм уртасы хезмәт хакы куела елда ул битендә артып килә безнең һәм шунда төрле коэффициентлар язылды. Ул коэффициентларда инде без табигатьтәрдә туристларның ханы елдан ел күпмегә аның мизгелдә булган хандары күпме була икән, инфраструктурага һәм үденсәлекле табигать парктарының уникаль яктары бөтә коэффициент итеп куелып, ягъни бөтен күрһәткечләр исәпкә алынып. Күрһәткечләр исәпкә алынып, ошо буенча сыккан хак килеп сыкты инде безнең. Әлеге көндә Едем паркы 240, Аслыкүл Эйрәмәл 260, Мурадым Тырлауга 300 һәм Кандыркүл паркы 300 Бунда инде Кандыркүлде әйтергә була, чөнки ондагы яйгы эссе көндәрдә бигрәк күп халык йыела һәм шул мына инде показатель тек Шундый күрһәткечләргә таянып килеп сыккан хактар булды, исәпләп сыгарылды. Иң мөһиме, ташламалар хакланамы? Ташламалар 9 пункты мына Россия дәүләтенең сыккан постановление буенча унда 39 ул хаклана. Шул ук исемлек килә инде безнең балаларга 12 яшькә хәтта хак юк бит инде пенсионерларга, хезмәт хугыш ветераннарына, күмәк гаиләле гаиләләргә һәм анда караһаң инде бик зур исемлек килеп сыга. Махсус хәрби операция ягъзарын һәм уларның гаиләләренә. Бөтәһенә лайы каралган. Димәк, быгаса эшләп килгән ташламалар улар барыла хаклана дип әйтә алабыз. Шулай итеп хактар артты. Димәк, без хәзер нимәгә өмет итә алабыз? Нимәгә тотыныла булакса? Был инде төп бөтәһендә борсы торган һораудыр инде. Кайда китә акса? Кайда китә акса? Мына күп туристлар битендә ошо аксаны аларның йөрүенә уңайлыктар гына булдырылу өчен тотылалар дип уйлайдар бит инде. Алай түгел димәк. Дөресен әйткәндә улай түгел. Чөнки без беләбез, менә ошо айрысы хаклану биләмәһенә индегез, шуның өчен түләнегез. Ошында булган урманды тәртиптә тоту, ондагы булган яшәгән янлектәрне ханау, ашату, һавык кышкы көндәрендә һәм контроль-надзор сараларын үткәрү, технология сараларын үткәрү, субсарды сыгару, субсарды, бигрәк тә субсары өчен бик күп акча тотабыз. Һәм ошо мына бит инде ни өчен кулланылды коэффициент урта хезмәт нейін тоту өсін. Чөнки 21 елда безнең бит инде Мурат дип әйтәбез, 11 мең булганда без бит инде яй көндәре бик күп кешеләрне ялып итәбез. Шул ук тадарты өсен, кассирларны хаклау өсен, хезмәттәр өсен, төрле хезмәттәр күрһәтү өсен бит инде. Һәм шул Мурат менән түләнелә. Әмма быелгы яй инде безнең Мурат бит 27 мең килеп булды. Ниса тапкыр артты. Безнең йыган акса ошо нейде оештыру өчен туризмды машул массовый дип әйтәбез бит инде. Оештыру өчен дөрес итеп, ерен әйткедеп, һәйбәт итеп башкару өчен ошо
сығым етмей башлады. Демәк, ошо бер түләгән билет хакы ул тәэмин итүгә китә. Әгәр дә ул етер-етмәс кала икән, демәк, без бизнесмен бергә эшләргә тиеш. Эшкуарлык менән ошо яһәттән Едем табигать паркы биләмәһе мисалында үткән атнала очрашу оештырылды. Нимәләр хәл ителде, нинди тәҗрибәләр тураһында һөйләнелде? Едем паркы безнең яшь парктарның берһе бит инде. Шуның өчен монда безнең бик зур эшләр бит тора. Яңа хукмактар, маршруттар булдыру өчен һәм ондагы эшкуарлар, әүдемдәр, без алар белән очрашабыз, һөйләшәбез. Олар онда ялеп итәләр туристларны, үзләренең турбазасына ошондай яй көне һауда йөзү буенча, кыш көне мәнбәт каяһына йөртү буенча туризмның машу юнәлешен алып баралар бит инде. Шуның өчен без алар белән килешү төзеп, олар ялеп итә һәм ингән өчен ошо хактарды түләй безнең өчен һәм ошо маршруттар буенча йөртә. Һәм әлбәттә шул маршруттарда уңайлыктар булдыру өчен без дә бергәләп эшләйбез менә. Әлеге көндә без мәнбәт каяһы буенда турстоянкалары булдыру өчен ике эшкуар ер неттегенде алдылар. Анда алар туристлар өчен уңайлыктар булдырасактар. Һәм без үзебез өченче стоянканы үзебезнең инде дирекция эшләячәк. Онда әлбәттә менә уңайлы турстоянкаларда бәдрәфтәр булырга тиеш бит инде, ултырырга урындар, барлык уңайлыктар булырга тиеш. Һәм хәвефсезлектә булырга тиеш. Чөнки елда бына көзге мизгелдә без нимә күзәтәбез, туристлар адашкан дигән яңалык була һәм бөтен булган күстәр уларны эзләүгә юнәлтелә. Мәсәлән, Иремәл паркы бу яһәттән рекорд куятып әйтһәк тә була. Бына ошо хукмактар, туристик хукмактар хәвефсез булган өчен нимәләр эшләнелә? Иремәлдә менә дөресен әйткәндә, бөтә хукмактар да бит инде маркировка үткәрелгән, ондагы юнәлештәр бөтә куелган, кайда борыла шул юнәлеш, шул нидер стоянкалар арасында градус сеткалары менән кайһы урын икәне билдәләнгән. Ясе әгәр дә инде югала икән кеше карап әйтә алһын, ошо нидә мин әйттем торам, ошо урында дип әйтердек булган. Ләкин Иремәлдең хукмактарында алар югалмай. Именно менә бөтә хәвеф Иремәлдең башына менгәс, шул вакытта төшкән вакытта алар үзләренең ориентирын югалта. Бигрәк тә йонсу көндә инде капланган булһа, болытлы көн булһа, туманлы булһа, ягъни һәр кеше бит инде берәүдән теге иске компасы бар дип әйтә бит, берәү әйтә, мин урмандан сагалам, икенче кеше үз агач арасында адашып нитә бит. Һәр кеше һәм шул күрһәткестән ситләшмәскә, ниндидер икенче хукмактар эзләмәскә. Ләкин менә Иремәлдең анда нәйе бит инде башы 4 сакрым. Мына 4 сакрым, аны бит инде камап булмай, аны икенче итеп нәйтеп булмай, ул бит табигать кумарткыгы, күп туристлар анда бер нимәлә булырга тиеш түгел дип бит инде менә. Вообще инфраструктура буенча әйткәндә безнең һәр вакыт ярты туристлар әйтәләр, бу табигать кумарткыгы бер нимәлә булырга тиеш түгел. Икенчеләр әйтә, безгә уңайлыктар кирәк диләр. Һәр вакыт бәхәс бара бу турыда. Хәвефсезлек өчен уңайлыктар әлбәттә бик һәйбәт, ләкин кумарткыны булмагы дип яуһалыусылар да бик байтак бит инде. Улар булган Сәлмәтаховна бына без әле эшкуарлыкты ялеп итәбез. Ошо табигать парктарына, ошо эшкуарлыктың бизнес алып бару, эште алып бару һәм табигатькә зыян итмәү арасында алтын урталыкта тотып буламы? Бик кыен булса ла тотырга тиешбез, чөнки айрым талаптар куягыз, демәк. Айрым талаптар, чөнки
эшкуар, әгәр дә ул бер көнгә килмәгән, 2 көнгә килмәгән, был урында, был ердә яшәй, был ердә битараф түгел, һәм үзенең киләсәк сыгымы ошунан торасагын уйлаһа, ул хакларга ынтылырга тиеш. Чөнки 10 елдан һуң, 20 елдан һуң мин балаларым мин башлаган эште дәвам итәләр, шулай матур калыр микән был комарткалар дип уйлаган кешеләр менән эшләү бигрәк тә уңайлы. Димәк, улар барлык талаптарды үтәй дип әйтәләр. Талаптарды үтәй. Шулай итеп, Римат Алховна, хактар артты табигать паркларына, әмма улар аксалар табигатькә файда килтерүгә тотыныла дип әйтәләр, шулаймы? Менә быел 270 мең турист безнең парктардан үтә, шуның 149 меңе льготта исемлегендәге кешеләр. Ягъни бер турист 2 кеше өчен түләй. Ярәхәтте, субсиды, зыянды бөтәһе калдыра бит инде. Шуның өчен түләгәндә уйларга тиеш. Менә мин үземә генә түгел, бер кеше өчен түләдем һәм ошо урманды, ошо табигать комплексын хаклар өчен мин үземнең өлешемне индердем дип, үзегез риза булып барһагыз, күңелегез өчен дә, үзегез өчен дә бик материал була, дава була. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Тимәк, табиғатты һаҡлау барыбыҙҙың да изге бурысы дип әйтә алабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһының айырыуса һаҡланған биләмәләре дирекцияның экологик мәғрифәт һәм туризмды үҫтереү буйынса бүлек етәксеһе Рима Ғәлиева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.